Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Казан вокзалында Ташкент тарафына китүче поезд составы янында бер төркем. Араларында таныш йөзләр, таныш исемнәр. Исмай Шәмсетдинов, Захид Хәбибуллин, артистлар, музыкантлар. Хамид Әбүбәкерне озаталар. Кулында виолончель, янәшәсендә кечкенә кызы Ирәдә белән Хәлимәсе, Рауия әтисенең кулына ябышкан. Шомлы еллар. Татар зыялыларын аяусыз рәвештә кулга алулар, фаҗигале югалтулар белән тетрәндергәнче. Шул сәбәпле Әбүбәкерләр гаиләсе дәһшәттән читкәрәк, кояшлы, наманган якларына сәфәр чыгарга ният кыла. Хамид берни булмагандай шаярган, көлгән була. Нидер сөйли, тик поезд кузгалып китүгә үк перронда калган дусларына карап, күз яшьләрен тыя алмыйча елый башлый. Сизә, кире әйләнеп кайтмасын сизә ул. Хамид ага Әбүбәкер гомере буе 6 баламның берсе генә булса да Казанга кайтып, мин яраткан урамнарда йөрсен, үзем эшләгән театрның бусагасын атлап керсен иде дип хыялланып яшәгән. Һәм аның хыяллары тормышка ашты. 6 баласы да әтиләренең туган туфрагында. 79 елдан соң алар биредә, бүген безнең белән шушы залда Рауия, Ирәдә, Ринат, Найла һәм Галия. Татарстанның халык артисты, композитор, ярты гасыр тарихы булган оркестрыбызның дирижеры Фуат Әбүбәкеров. Хәерле кич, дусларым, хәерле кич, газиз туганнарым. 50-не бергә бәйрәм иттек. 60-ны, 70-не. Бүген миңа 75 яшь. Оркестрга бүген 50. Каршалый. Театр оркестры. Дина Закирова. Рустам Сираев, Азат Муртазин, Николай Юркеев, Алинур Сальваров, Ильдар Закирджанов, Руслан Абубакиров, Ахмед Каримов, Шулай итеп, сәхнәдә Гаскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының мәшһүр оркестры һәм юбилярыбыз Фуат Әбүбәкеров. Соңгы 50 ел Камал театрын шушы оркестрсыз, оркестрны Фуат Әбүбәкерсез күз алдына да китереп булмый. 1922 елда Салих Сайдашев үзе җыйган оркестр 1948 елда таркатыла. Шул рәвешле музыка бүлеге мөдире, бөек композитор Салих Сайдашев эшсез кала.
Музыкаль спектакльләр чакырылган дирижер, чакырылган музыкантлар белән бара башлый. Бары тик 1969 елда гына театр янә үзенең штаттагы оркестрын туплый. Һәм менә 50 ел инде шушы оркестрга музыкант, дирижер, композитор, музыка бүлеге мөдире, Татарстанның халык артисты Фуат Әбүбәкер хезмәт итә. Юбилярыбызны тәбрикләр өчен сәхнәдә Татарстан Республикасы Мәдәният министры урынбасары Дамир Данил улы Натфуллин һәм Татарстан Республикасы президентының мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды директоры Нурия Минәхмәт кызы Хашимова. Иҗади эшчәнлекләре һәм театр сәнгатен үстерүгә зур өлеш кертүләре өчен Галәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры дәүләт бюджет учреждениесе баш дирижеры Әбүбәкеров Фуат Хәмит улын Татарстан Республикасы алдындагы казанышлар өчен ордены белән бүләкләргә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Hürmetli Fuat Hamid улы, Сезне 75 яшьлек күркәм юбилейгыз белән чын күңелдән котлыйм. Сез татар халкының музыка һәм театр сәнгате үсешенә тиңсез өлеш кертүче талантлы, белемле композитор, затлы скрипкачы, итәгатьле шәхес, халкыбызның лаеклы улы. Камал театры спектакльләрен һәм тамашаларын Сезнең кичәләрегездән башка күз алдына да китереп булмый. Сезнең милли әһәмиятебез, ямын һәм тәмен тоеп иҗат иткән халыкчан көйләрегез спектакльләрне бизәп кенә калмый. Аларның асылын, мәгънәсен ачып бирүче төп кешеләрнең берсенә әверелә. Безгә бүләк иткән моңлы, үзән мизгелләр өчен зур рәхмәт сезгә. Галәскәр Камал театрының Сез җитәкчелек иткән оркестры инде ярты гасыр буе театр сәнгатенә хезмәт итә. Милләтебезнең мәдәни мирасын саклауга һәм үстерүгә, татар халкының рухи хәзинәсен баетуга керткән олы хезмәтләре өчен оркестрның оста музыкантларына, талант ияләренә ихлас рәхмәтебезне юллыйбыз. Киләчәктә сезгә иҗади югарылыкка һәм бай тәҗрибәбезгә яңа спектакльләр һәм исәнлек саулык телим. Тирән ихтирам белән Минтимер Шәймиев. Чын күңелдән тәбрик итәм сезне, Фуат. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле кич, хөрмәтле мөхтәрәм Фуат Хәмитович. Сез чыннан да зур соклануга лаек шәхес. Сезнең турында бик күп сөйләргә мөмкин. Сездән башка театрдан башка сезне күз алдына китерү һич мөмкин түгел. Без дә сезне бик шатланып теләп тәбрик итәргә килдек. Бик зур сәламнәр сезгә Татарстан Республикасы аппараты җитәкчесе Әсгать Әхмәтов Сафаровтан, безнең мәдәният фондыннан. Сезгә Аллаһ Тәгалә сәламәтлек насыйп итсен. Сезнең яраткан тамашачыгыз бар, сезнең яраткан республикагыз бар, сезне ярата торган һәм сез ярата торган. Сезнең шушындый бөек кеше булуыгызны, сезнең алган исемнәрегез, сезнең халыкныкы булуыгызны, халык кешесе икәнегезне шушы матур исемнәрегез, зур исемнәрегез күрсәтеп әйтеп тора. Сезгә иҗат уңышлары телибез. Һәр көнне уянганда Аллаһ Тәгаләгә шөкр итеп уянырга насыйп булсын. Сез кеше буларак та бик зыялы, бик акыллы һәм бик тәртипле шәхес. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең иҗатыгыз зур соклануга лаек, тагын кабатлап әйтәм. Сезгә тагын озак еллар шушы матур театрда үзегезнең тамашачыларыгыз белән, үзегезнең кызларыгыз, егетләрегез белән шатланып, сәламәт булып эшләргә, яшәргә насыйп булсын.
Biz sizni bik нык hürmet итәбез һәм бик яратабыз. Сезне яратып, бөтен күпме шәхесләр җыелган бүгенге залда. Һәрберегезгә дә рәхмәт әйтәсе килә. Һәрберегезнең дә хезмәтегез алдында баш иябез. Сез һәрберегез безгә мәдәният хезмәткәрләре бик кадерле, бик хөрмәт итәбез. Бәйрәм белән сезне фатабый. Рәхмәт багышлагыз. За многолетний плодотворный труд и большой вклад в развитие театрального искусства объявить благодарность премьер-министра Республики Татарстан Ченцовой Татьяне Алексеевне, артисту оркестра государственного бюджетного учреждения Татарский государственный академический театр имени Гляскара Камала. Также за многолетний плодотворный труд и большой вклад в развитие театрального искусства объявить благодарность премьер-министра Республики Татарстан Абубакирову Руслану Фуатовичу, артисту оркестра государственного бюджетного учреждения Татарский государственный академический театр имени Гляскара Камала. Чын күңелдән тәбрик итәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә җылы матур сүзләрегез өчен. Репертуарын 54 музыкаль спектакль бизәгән драма коллективлары гына түгел, музыкаль театрларда бик аз. Әмма безнең Камал театры шундыйлардан. 50 ел эчендә шушы тарихи оркестр белән 54 спектакль куелган. Безнең маэстро Фуат абый, мин җырлый белмим дигәнне ишетми. Артист кеше җырлый белә ул дип кенә җавап бирә. Шулаймы, Фуат абый? Шулай да бит. Бер уйлап карасам, театр ул шундый бийсең дә, җырлыйсың да. Бер мисал китерәм сезгә. Ул сүзләрне мин әйтмәдем. Аны миңа Гәүһәр Камалова дигән улуг актрисабыз әйтте. Банкротны куеп жатабыз. Чокырда оркестр, мин дирижер, репетиция бара, bir mən repetisiya toxtadı da Çukur yanına Gavhar Kamalova Anam, sen niye bana jır yazmadın? Benim de yaş hali kildim güne dedim. Gavhar abla siz bir jırlı bilmişsiniz. Sahnede tınlık, üstüme kara bulut gibi. Gavhar abla, anam tiyatrda jırlı bilmegen artist yok. Композитор deyip gitti. Yürek şu gitti cemaat. Halim Bedreş Zala şiirleri yazanır imhetem Halim. Kıtkar. Olmuyor bulay. İkinci günü şiir kildi. Üçüncü günü jır kildi. Altın notadan tırgan jır. Etken sözümde tıram, jırlı bilmegen diyen. Altın notadan kadar jır yazdım. Cemaat 20 minutta irendi Gavhar abla bu jırına gitmese Kayamının biyuğu. Biyuğunu istedim. Bir iki günden sonra repetisyada bu ne bulay? Bütün artistler o günleşip kaldılar indansa. Lakin kalganın kararsız. Buna hazır kursateler. Nagime karşı. Bugünkü mecliste tezrek ildirskündik apkirgeniyim. Kora yüzü bulguru. Kupırmaganda tezrek tünersin, tezrek eşitsin deyip ot kelganiyim bit. Qora yüzü hiç de kupırmagan. Bunisi bir kıymetga düştü. 20 tiyinga tamir aldım. 2 şişe traktir sırası saldım. Yartı qadak şeker. Vay hatunları men qaynatgan tamirni pek yaratib ishlar. Sening qo'ling shifalı bo'la. Ishib jibergach bütün tomirlarga taralla, izildirib yiqlatadilar. İzildirib yiqlatır şu. 2 şişe traktir sırası salsam. Otdan da biraz jip versen. Yıkladı tügül jarladı da. Tattaylar bilen tügülsün, ahşa tuzdıra baylar.
Азғынлықтан, бұзықлықта қалжымай абыздайлар. Жаратқан келген байларға, эх, тамыр қайнатам әлі. Қайнатқан тамыр ішсәлер, эх, шапшада алар әлі. Нәғим Абыстай рөлінде Татарстанның халық, Россияның ат қазанған артисткасы Гәүһәр Камалованы көрдіңіз. Бұл сәтіне қарағаш менен башқа таған бір фикір келді. Нәқ шуындай халда, біздің театрда ұзын ғұмырлы спектакльлер бар. Ол да болса зәңгәршәл. Күпме мәселе, күпме бұлат менің қаршымда болды. Қайбіреулері жоқ енді. Қайбіреулері біздің сыфатта. Мен айтасын келе шул спектакльден бір кішкене генә үзіп.
спектакль, Мөгъҗиза спектакль, Мәңгелек спектакль. Камал театрының визит картасы. 1926 елдан башлап сәхнәдә 93 сезон гөрләде һәм гөрли. Ул 9 мәртәбә яңартып куелган. Шуның 5-се Фуат абыйның күз алдында башкарылды. Һәм әле тагын 5 куелышына шаһит булсагыз да гаҗәп түгел, чөнки кадрлар бүлегендәге мәгълүматка караганда, Фуат абый, сез бер тапкырда больничныйда булмагансыз. Шулай, кадерле тамашачылар, без инде Вакыт юк. бик яхшы Фуат абый. Кадерле тамашачылар, без инде юбилярыбызның сәламәт яшәү рәвеше алып барганын беләбез. Ул аны сездән дә яшерми, шуңа күрә сезнең белән дә бүлешергә тели. Баксаң, 60-та да, 70-тә дә, 80-дә дә яшьлек рухы ташламасын өчен, Фуат абый әйтүе буенча, Кытайлар киңәшен тотып, көн сайын ким дигәндә 10 мең адым атлап узарга кирәк икән, дуслар. Чакрымнарга күчерсәк, бу күпме була инде, Фуат абый? 7 генә чакрым була. Ой, субханаллах. Киңәшебезне хөрмәт иткән татар композиторы, ул безнең дә композиторыбыз ди, Кытай Халык Республикасы рәисе Си Цзиньпин. Кадерле Фуат әфәнде. Демократик халык диктатурасы көче белән социализм төзүче Кытай Коммунистлар партиясе исеменнән чын күңелдән күркәм юбилеегыз белән тәбрик итәм. Бер генә шелтәм бар. Скрипкада уйнарга өйрәтә алган әткәгез компас кулланырга өйрәтә алмаган. Инде Наманганга барып җиткән Әбүбәкировлар адашып кире Казанга кайтып киткәннәр. Безгә таба көнгә 10 мең адым атласагыз, 10 көндә Кытайга килеп җитәсе идегез бит. Ә сез инде 100-гә җитә язгансыз, һаман шул Кабан күленнән ары китә алмыйсыз. Ә безнең музыканы кем үстерергә тиеш? Сез килә дип Кытай музыкасын һаман пентатоникада тотам. Килегез, юкса үзебез киләбез. Татьяна сәлам. Молодец хатын. Кечкенә генә булса да, идеологиясе Кытайныкына караганда да көчлерәк икән. Әйдәгез, Фуат абый, Наманган диде бит. Наманганны да искә төшереп үтик. Шак катып утырам менә. Нәрсә әйтергә дә белмим. Ләкин әйтергә кирәк. Узган елның сентябрендә хәтерләсәгез, безнең театр 26 елдан соң гастрольгә Ташкентка барды. Шунда мин үземә шундый ни койдым, әнинең кабереннән туфрак алып, Наманганда калган әтиебезне каберенә шул туфракны сибеп, мин әйттем, әти, мин сиңа әнине алып кайттым. Яни калганын хәзер сез карарсыз, чөнки анда видео бик әйбәт төшерелгән. Әни белән очрашып минутларым җитте. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я Раббихтәрим, орыннарыбыз шундый мактап булсын. Әтимдә. Әнибез яраткан хатынның Хәлимә. Сиңа сәлам бирдем биюлы. Тапшырма. Рөхсәт булса, синнән дә әнигә бераз сәлам тапшыра рөхсәт ит. Менә җырып ташларым. Җылы килеш. Әнинең каберенә алып җитәргә насыйп итсен. Синнән әнигә сәлам булыр. Biz 6 bala әнинең каберенә барып, ул ташларны берәм-берәм тизеп чыктык. Әтидән әнигә сәлам. Фуат абый, әйтегез әле, ә менә сез Наманганны сагынып яшисезме?
Ничек сағындысың де, туған яқ. Яры мен айтам, ұзақ еллар мұнда яшын, Наманган бет ол менің туған яғым. Шуңа күрә, сіз білсәдіз ертен шығасыз, бүтін Наманганны әрбір ішік алдынан яңағына пішкен Наманган наны исі шыға. Біз балалар ертен уянғаш 6 кисәк нанға, 6 әлғаш үзім әлінің құймақлары аны ұнытып болмай. Не де ұнтасыңды? Бұл бет балачақ исі. Балачақ исі. Leysen Rahimova, biyoshchilar, teatrimizning yoshlari Go'zal Gulberdiyeva ham Olina Mudarisova.
кансыз, иписез яшәп булмый. Ипи булса гына җыр була. Һәр иртә балалар уянуга, бүлмәләргә наманган наны исе таратып, табын корган, гаилә учагын җылыткан ана. Аббас районы Олы Әтрәш авылының Камалетдин хәзрәт кызы Хәлимә апа. Олы йөрәкле, киң күңелле саф татар кызы, ерак чит җирләрдә батырчылык итеп, 6 бала табып, Хамид ага белән бергә урта белем генә түгел, әле музыкаль белем дә бирәләр. Гаиләдә 7 музыкант. Ничек түзде икән колаклары Хәлимә апаның, Фуат абый? Без үзебездә аңлап бетермисез. Ничек инде Кабас районының кечкенә генә бер авылдан килгән авыл кызы 7 музыкант башлангач тавышларына түзгән иде. Тормышымыз җиңел булмады. Ләкин Аллаһ Тәгалә әнигә озын гомер бирде. 98 yaşında bizden aradan gitti. Lakin soңгы yıllarına хәтле, soңгы günlerine хәтле Ukayны яткан синидер. Нинди генә битне ачып, нинди генә шигырь башламасаң, бер-ике юлдан соң ул безне шул җырны, шул шигырьне дәвам итә. Менә шундый безнең әниебез. Аннан соң Менә видеода да күрәбез. Игътибар итик. Жырлағанда тиешін тауықлары жырлай дейлер. Гәрчә анда тумасанда мен біраз тұрған едім. Жеріні азмас тырмалап шәшкән едім, урған едім. Ол ауылның ет мен әр яғы урман еді. Ол бұлын мақтияшыл үләнлер хәттәдән юрған еді. Зур мы дейсәң зур түгілдір. Bu avul bir kişkine, halkının içken suyu da kişkine inmişkine. Аннан соң Фуат абый Хәлимә апа бит әле тагын Әсхәт Хисмәтовның җырлаганын бик ярата торган булган икән. Әке, Маргелон bu. Маргелон? Әне әке. Сиңа Маргелоннан тибәрділер мұны, рахим етіп қоғыл ит. Бізде үлкен кішіге әсейлер, сізде үлкен кішіге әкке дейелер екен. Сен біздің ең үлкен әккебіз. Сиңа Өзбекстаннан қайтқан әйбір бұл, Фуат абый. Шәкәрпәләр деген қауыл. Бұсы онар, гранат деген сөзі. Рейсан, Фуат абый, сіздің шын көңілден юбилейіңіз біле. Мұнан 25 елілік Benim 5 yaşlı oğlum şu sahnede sizin юбилейіңізді, sizin жырғызын жырлаған ие. Әне торында жыр ол, шындай жылата тұрған. Міне, sizin жеңіл қол білен ол малай музыка мәктебін консерватория бітіріп, бүгінгі күнде Қазан Нұр ансамблі біле ішлей. Ол бүгін мұнда келе алмады, сізге зор сәлемдер жіберді. Олар бүгін Уфада Тегер Китме Сандуғаш деген проект білен Уфада концерт берелер. Шын көңілден сіздің юбилейіңіз біле, исәнлік саулық, рахмат сізге шылай менің малайға яқты yol ашқаныңыз үшін. Рахмат. Сіздің жыр білен, неге? Енді біздің жыр, Хәлимә апа ярата тұрған жыр, ақ жан ең бейбі сара, біз бұны бардадан алып қайтқан ей. Süsdildiğe yüke şana, alıp bulmuyor şaha. Süsdildiğe yüke şana, alıp bulmuyor şaha. Sırhavlarga devalar var, sonlularga yük şara. Sırhavlarga devalar var, sonlularga yük şara. Canım bir sahara, sağımlarga yıkışara. Ah canım bir sahara, sağımlarga yıkışara. Karlı başım yine ala, kanat kışlarım kara. Karlı başım yine ala, kanat kışlarım kara. Biz
ömür ötüp baro, biz yerimiz kalkalmayınca yaşı ömür ötüp baro, ah canım bir sahara, yaşı ömür ötüp baro, ah canım bir sahara, yaşı ömür ötüp baro. Uzgan ömür dişara, yanak ömür uzak ömür, uzgan ömür dişara, uzgan ömür decel tügül, baktin şuysan nişara, uzgan ömür decel tügül, baktin şuysan nişara, ah canım bir sahara. Baktin şuysan nişara, ah canım bir sahara, baktin şuysan nişara. Canım bir sahara, sagınlar yıkışara, ah canım bir sahara, baktin şuysan nişara, baktin şuysan nişara. Otalık, hava dinleyin bile, biz bugün varımızda bakıtlı, Allah da bıraklar bakıtlı olacak. Татарстанның халық артисі Әсхат Хисметов, баянда Татарстанның ақ қазанған артисі Әхмәт Кәримов. Әбубәкіровлар ғаиләсе музыкаль ғаилә, уникаль ғаилә. Қазан дәүләт консерваториясын қызыл дипломға тамамлаган ике талант 1968 елда гаилә торып җибәрә. Фуат абый Камал театрына, Татьяна Николаевна Надан Раклин оркестрына эшкә урнашалар. 1969 елда аларның уллары Руслан дөньяга килә. Әтисе скрипкачы, әнисе виолончелист, уллары пианист, аранжировкачы, композитор, алтын медаль белән консерватория каршындагы махсус музыка мәктәбен, соңрак Казан дәүләт консерваториясын тәмамлады. Төрле театрларда 30-га якын спектакльләрдә Фуат улы Руслан Әбубәкеров музыкасы яңгырый. Шуннан да санап китсәң, бу гаилә музыкантлары театрда күпме? Хамид абый 14 ел, Фуат Хамидович 54, Татьяна Николаевна 46, Фуат улы Руслан 25 ел эшлиләр. Барысы бергә 139 ел дуслар. Шулай итеп сәхнәдә Камал театры оркестры белән бергә юбилярның гаиләсе, Татарстанның атказанган артисты Татьяна Канонирова, Руслан Әбубәкер һәм юбиляр үзе.
Күп кенә композиторлар еллар үзе белән бармак йөгереклеген югалта. Тамашачы алдында уен кораллары белән чыгыш ясарга кыенсына башлый. Ә безнең Фуат абый бүген дә формада. Чөнки ул аякларына көн сайын 10 мең адым бирсә, бармакларын аннан да күбрәк хәрәкәтләндерә. Юбилярыбызның хезмәт кенәгәсенә тагын бер күз салыйк. 1960 елның октябрь айы принят в музыкальную школу города Намангана иллюстратором. Бу инде шундый эш. Фуат абый скрипкада уйный, ә балалар кушылып уйнарга өйрәнә. Ә Казанга килгәч, 3нче курс студенты шулык эшкә 1нче музыка мәктәбенә урнаша. Һәм бүгенге көнгә кадәр балалар белән бармакларын чарлый. Сәхнәдә Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәрләре Рәзилә Җәмил кызы Камалова һәм Лилия Фәйзрахманова. Алар безнең 1нче музыка мәктәбе вәкилләре. Сәхнәгә рәхим итегез. Добрый вечер. К сожалению, так получилось, что директор первой музыкальной школы у нас сегодня уехал в Международный культурный форум в Петербург, поэтому по его поручению и от имени всего коллектива детской музыкальной школы номер 1 имени Петра Ильича Чайковского мы сердечно и от всей души поздравляем Фуат Хамитович вас со славным юбилеем. Каждый юбилей – это подведение определенных итогов. И сделано действительно очень много. Вами пройден большой путь, наполненный яркими событиями и славными достижениями. Ровно 52 года вы являетесь бессменным и, можно сказать, почетным иллюстратором фортепианного отдела нашей школы. Вкладывая душу и сердце в любимую работу, вы, несомненно, оставили глубокий след в истории нашей школы. На протяжении долгих лет ваш высокий профессионализм, беззаветное служение своей профессии и неиссякаемая энергия вызывают уважение и служат примером для нас. Многие годы вы являетесь настоящим наставником и добрым другом для коллег и учеников. Вкладывая огромное количество сил и частичку души наших учеников, вы прививаете любовь к прекрасному, к музыке. Они всегда чувствуют вашу поддержку, уважение и искреннее отношение к себе. Являясь душой нашего коллектива, вы неизменно дарите нам радость своим юношеским задором, искрометным юмором и жизнелюбием. От всей души желаем вам крепкого здоровья, оптимизма, творческого вдохновения, новых замыслов и ярких побед. Огромное вам спасибо. Мы вас всех очень любим. Наше поздравление состоится из 2 частей. Это была официальная часть. И сейчас небольшая такая, отлиптум. Это музыканты говорят по желанию. Как-то так Нишалка-Валка увлекла сызная рыбалка. Мы подумали, решили, лодочку сызга купили, без особых там затей предыдущий юбилей. В этот раз, уж так и быть, можем спиннинг подарить. Эта нужная вещица, несомненно, пригодится. Хоть она невелика, рада ей всегда рука. С юбилеем поздравляем, от души его вручаем. 3 видов, да, маленькая, средняя и та, что сорвалась. Вот мы желаем, эта леска очень крепкая, поэтому она вас никогда не подведет. Спасибо. Спасибо. большое вам спасибо. 52 года в одной школе, да таким делом еще заниматься, это дорого стоит. Спасибо, что еще я там работаю.
Әйтегез әле менә сезнең театрда иң яраткан жанр нинди ул? Комедия. Менә музыкаль комедия. Без аны беләбез, Фуат абый. Бәлки нәкъ менә сез шулай уйнаганга, дөресрәге оркестрны шулай уйнаткангадыр. Легендар Марсель Сәлимҗанов һәм Туфан Миннуллин истәлеге булып, бүген дә сәхнәдән төшмәгән гөргөри кияүләре менә инде чирек гасыр буе тамашачыларыбызны сөендереп яши.
olmadı. Bak. Qaysı jingani bilib qo'y. Davay. Jigitlar, qadringizni biram-biram deysiz. O'zi javobini berdi. Yo'q, Hasanning jirlab qo'yildi, qadrina deysiz. Yana bizimizning katta-katta taqdirlari. Davay. Şuşa күңелле батырлар кичәбезнең беренче бүлеге тәмам 15 минутлык тәнәфес. Кадерле тамашачылар, мөхтәрәм кунаклар, Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры оркестры җитәкчесе, Татарстанның халык артисты, композитор Фуат Әбүбәкеровка 75 яшь тулуга багышланган юбилей кичәсенең икенче бүлеген башлыйбыз. Фуат абый, ә сез? Also, а коясың Фуат абый? Әлеге минутта нәрсәгә сиңа Фуат абый? Сың ничек инде нәрсәгә? Менә сценарийда язылган, мин юбилярга мөрәҗәгать итеп сорау бирергә тиеш хәзер. Сорауны миңа бир. Бирәм, кайда Фуат абый? Сың юбиляр кайда булсын инде, бәйрәм итә башлагандыр. Кызык икән, менә хәзер аннан башка нәрсә эшлибез инде без? Ришат, икенче бүлекне башлыйбыз. Ничек итеп? Кадерле тамашачылар, сез Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры оркестры җитәкчесе, Татарстанның халык артисты, композитор Фуат Әбүбәкеровка 75 яшь тулуга багышланган юбилей кичәсен тамаша кыласыз. Беренче бүлекнең кыскача эчтәлеге. Әйдә хәзер сөйләсен, сузмай әйтә. Әбүбәкеровның иҗади абруе һәм тырышлыгы белән иң авыр елларда да театр җанлы музыкасын югалтмый. Бүгенге көндә Камал театры республикабызда үз оркестры булган бердән-бер драма театры. Фуат Әбүбәкеров Әмінә бит Фуат абый үзе дә чыкты. Күрдек, сиздек Фуат абый. Фуат Әбүбәкеров 100дән артык спектакль композиторы. Аның җырларын танылган эстрада артистлары башкара. Фуат Әбүбәкеров музыкасы әфсан бәян кие. Шигыре, вакытыгыз. Зәңгәр кыңгыраулар. Кашагы сәхнәдә Татарстанның атказанган артисткасы Айгөл Бариева. Кырда йөргән чакта кыңгырауга бүләк иткәннәрен истәгән. Шуннан бирле сине сагынганда кыңгыраулар чыгып ишетәме. Җирдә күктә коялар савышында уйнама синең белән ашражан. Бөтен хыялларым чынга
зәңгәр кыңгыраулар шыңласа, бөтен кыялар шыңлаша, зәңгәр кыңгыраулар шыңласа. Зур рәхмәт, Фуат абый, кадерлем, яратканым. Син беләсең, без сине ничек яратабыз. Чөнки минем бала чагым һәм минем яшьлегем синең җырларыңны тыңлап үсте. Һәм мин бик бәхетле, нәкъ менә иң беренче җырларым белән, синең җырларың белән сәхнәгә аяк басуыма. Ул әти белән башкарган синең яшен чәчәк җыям. Ул кичер җыры. Ул Ләйсән Ирек Хәсән спектакльләрендә Ләйсән Ирек Хәсән дуэты. Ул үлмәс зәңгәр кыңгыраулар һәм ул җырлар бихисап күп. Мең рәхмәт сиңа булганың өчен. Бүген мин сиңа менә шундый җимешле букет алып килергә булдым. Таня апа белән өйгә кайткач чәйләр эчәрсез бергәләп, яме. Чәчәкләр алып сиңа, җимеш белән бер ай буена җитәрлек җитә бу. Чөнки син безнең сәнгатебезнең җимеше. Һәм әлбәттә инде алдагы җыр сезгә барыгызга да шулай бик таныш булыр. Кайчандыр бу җырны минем әтием Венера Башакирова белән башкарган иде әлепле артистларында. Әтинең ул соңгы роле иде. Һәм менә кем уйлаган, ничә елдан соң мин бу җырны бу сәхнәдә башкарырмын. Әлбәттә, бик тулкынланам, кушылып җырласагыз да була. Әлепле артистларыннан, яшьлегемнән килгән бер кунак мин. Яшерәсең, елмаясың иркәм ятларга. Яшьлегемнән килгән бер кунак мин, барып карам идем яккада. Алып килдем яшьлегемне, көмеш яган сихри көне. Аттым анда иркәләне, тулып килгән иркәләне. Шам чәчәкле алмагачны, тамчысы сандугачны, олы ярдан ташты яны, суга акканда кыянны. Олы ярдан ташты яны, суга акканда кыянны. Бик бәхетле булып ялмаясың, алдыйсың бит яхшы беләбез. Күңелеңдәге яшерен сагышыңны моңсу күзләреңнән күрәмен. Алып килдем яшьлегеңне, көмеш яган сихри көне. Аттым анда иркәләне,
Әллә инде миңа оныттыңмы, танымыйча узса карашым, алып килдем яшьлегеңне, көмеш яуган сихри көне, ак томанда иркәләнеп, туып килгән иртәләрем, шау шәшәкле алмалашты, чырчысы сандуғашты, ұлы ярдан ташты яны, соғып атқан тәті яны. Ұлы ярдан ташты яны, соғып атқан тәті яны, соғып атқан тәті яны. Татарстанның атказанган артисты Айгүл Гариева һәм театрыбызның моңлы артисты Раил Шамсуаров. Бик рәхмәт сезгә. Чираттагы җыр Фуат абыйның өр-яңа җыры. Әлфия Бикмөхәммәтова шигыренә язылган җыр «Әнием, син тыйма күз яшеңне». Башкара Раил Шамсуаров, фортепианода Айгөл Зайнуллина. Гомер көзе җитте әниемнең, сагышыда күзләр яшендә. Тыйма әни йөрәк сагышына, яулы кошларына яшермә. Беләм кемне шулай сагынасың, бердән-берең газиз кешеңне, әтиеңнең кыска гомерләре, дәһшәтле сугышта өзелде. Мин дә сине кочагыма алып, бердән-берең минем диямин, барлык кайгыларым онытылса, үземне бәхетле сизәмен. Әнием, син тыйма күз яшеңне, иңнәренә төшсен тамчылай. Бәлки үзеңне туя алырсың, әти назы күргән балада. Битеңдәге һәр бер җыелчыгы, әтиеңсез үткән юлларын хәтерләтә күңел ишетерле. Ачы хәсрәтнең сагышлары, ничә еллар әтине кайтарды. Киткән юлына табылгансың, гомерең буе көтеп әтиеңне, бердән-береңне сагынгансың. Мин дә сине кочагыма алып, бердән-берең минем диямин, барлык кайгыларым онытылса, үземне бәхетле сизәмен. Әнием, син тыйма күз яшеңне, иңнәренә төшсен тамчылай. Бәлки үзеңне туя
яшь артисты Раиль Шамсуаров, концертмейстер, халыкара конкурслар лауреаты Айгүл Зайнуллина. Татарстан һәм илебезнең татар театрлары котлый. Hürmetli tamaşaçılar, şu kadar matır kişiye var bugün. Büyük matır sözlerinde eğitildi. Ben zakşiler yapmam, beni yaratmayın. Niçin biz bugün bunda? Ben zanım gübeliğine kilmişi buldur almamışım ki Fuat. Hamidovич bizim tiyatroda da işledi. Ben de işleyen vakitte de. Çünkü Moskva'da Şamsüzyanova da bu bizde müzik bölümü müdürüydü. Amerika o kinedikine gidip vardı da şimdi o vakitte Fuat Hamidovich öğrenip geldi. Bizden spektaküllerge de büyük matır müzikler yazdı. Ondan Ruslan geldi. Şu kadar bilesiz mi? Tatar'ın yüzük başı. Şun kömürleri bilen şu kadar Tatar medeniyetine, Tatar kültürüsüne hizmet ettiren gayle bu. Şuna biz şeksiz rahmetli sizge. Kişi olarak da, talantlı kompozitör olarak da biz sizin oldu elbette başlayabiliriz. Bizim Tatar grupası vakıtta gastrolde ilgi sevdiğimden repetisiyaları var. Biz de bittiğinde Yamanbaşı rejisörü kendi bilesiz. Yani yola hazırlanırız. Sonra özüm renklerle buldum. Dağım bırakat, büyük zor rahmet, nerse dileytem. Ninde etem matrutsuz yedim iken. Kişileriniz zengar, damlarınız olsun. Günlerimiz vakit olup olsun. Ecdat şişmemiz gelecekte de sayılmasın. Уважаемый Влад Хамитович, от коллектива Большого драматического театра Качалова, от художественного руководителя Александра Яковлевича Славутского мы передаем вам большие-большие поздравления с вашим замечательным юбилеем и хотим вам пожелать в душе вдохновения, рукам легкости, и бодрости, здоровья и сердцу любви. Hürmetli Fuat Hamidovich, Garif Teatro isminden sizni kutlarga ruxsat etiriz. Bizden жетекçilerden selamlar alıp geldim. Ayruş Arina Tayyipov sizge bir köp selamlar ettirge kuşta o bizi kile almadı. Çünkü bizde yana premyeraga progon bara. Mene özümden etmekşi bulam sizi yaşuna. Min sizni bik yaratam. Çünkü min teatrның birinci gününde, birinci ayaklarını baskanda, asıl yer spektaklın oynaganda siz orkestrni dirijörü siz idiniz. Şuşu orkestr meni jırlattırdı da şulay. Mene nerse etmekşi bulam, mene teatr şunday жерinde ol. Onda jılysın da, jırlysın da, biysin da. Spektakl bugün var, ol bara düşe. Artistler bugün onları hatırlayırlar. O spektaklda oynuyorlar. O spektakl bitkeş, o artist o spektaklda gider. Müzika, eybet müzika, ol mengelik, ol halka kirip, o'zi ayrım yaşı başlıyor. Mene sizin jırlarınızda şunday ifade var. Mene yürek bağırlarına, ko'ngillarga kirib o'tadi, ellen işledi, jilata da, jırlata da. Rahmet sizge Fuat Hamidovich. Biz sizni barımızda yollayacağız. Selamet bo'lamiz.
Габдулла Хатимханов Хакимов исеменнән безнең театрыбыз коллективы һәм инде әлбәттә үземнең исемнән сезне бүгенге шушындый матур юбилеегыз белән тәбрик итәргә. Инде безнең Әтнә театры белән сез инде ул бик тыгыз бәйләнештә һәм инде аның 100 еллык тарихында да сезнең исемегез гел чагыла. Менә безнең 100 еллык шул китапны ачып карасаң да, анда сезнең фоторәсемдәге бер генә фоторәсемдә юк, сезнең сурәтегездән башка инде Әтнә театрының нинди генә юбилейлар үтсә дә, һәр юбилейда сез анда чагыласыз. Инде шушы юбилей уңаеннан сезгә рөхсәт итегез. Хәерле гомер, тырышлык, сәламәтлек, гаилә тигезлеге, гаилә тынычлыгы һәм инде иҗади уңышлар, узак еллар эшләргә, чөнки сез әле бүген дә кирәкле алыштыргысыз шәхесләрнең берсе. Юбилей белән сезне. Хөрмәтле Фуат ага, Минзәлә театры исеменнән сезне котлау бәхете менә миңа татыды. Бүтән коллектив исеменнән, җитәкчеләр исеменнән шу зур бәйрәмегез белән без сезне тәбрик итәбез. Безнең театр белән дә сез иҗади дуслар булдыгыз. Безгә бик күп спектакльләргә көйләр яздыгыз. Без сезне бик яратабыз. Сез безнең өчен, яшьләр өчен, гомумән сәнгатькә килгән кешеләр өчен менә сәнгатькә тугрылык символы булып калырсыз гомер буе. Сәламәтлек сезгә, гаилә иминлеге, сәламәтлек. Хөрмәтле Фуат Хәмитович, рөхсәт итегез сезне Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбург татар дәүләт драма театры коллективыннан һәм дә аның сәнгать җитәкчесе, Татарстанның һәм Россиянең вакытлы һәм дә директоры Исмөхәммәтов Ринат Маликов исеменнән сезгә шушы күркәм юбилей белән тәбрик итәргә. Сезгә тырышлык, сәламәтлек, озын гомерләр, иҗат җимешләре. Hürmetli Fuat abi, sizin için kumilinden gelip Tülşen ismindeki Tatar Devlet Drama Hem Komedi Teatri isminden onun direktörü Zavitov Feniz Neliş isminden hem şahsen benim isminden bu motor jubileyimiz bilen birlikte sizge mutlu selametlik, yama icadi yumuşlar, ilham şişmedi bizden teatr müzikal işçilik işin de sizin icadi işleriniz her vakit aracı buldu. Ne güzel hakkınız. Nişet gururlanmasın o Tatar halkı. Anın menə şunday zatlı, nesilli bilen zatlı şahsları var işanın. Menə şunday Əbu Bəkirlərin bir genişanın Xuday dünyada. Rəhmət sizə Fuat abi. Unutup tutalmayayım çünkü artık yaratam sizni. Şundan da artık yaratam. Elmətliler isminden, Respublikamızın Kınyak Kınşıgışı tamaşaçıları isminden, özümüzün artistlarımız isminden sizge bir köp selamlar, rəhmətlər. Anlarsın bir de mindən bir ölüşüne oturasızdır tamaşaçılarının. Sizin yaratışlarının bizden bitmene bugünkü kişiye online translasiyada bana bütün işinde sınırlarız. Nasıl yaparsınız? Siz dünyanı jir şarın indi özünüzün adımlarınız bilen nişe tapqır ölçep çıkan kişi. Mene şulay olarak adımlarınız hiç tınmasın. Gözlerinizdeki şayan ışkın naraminalarını görüp duram hazırda. Bir koşan da sünmesin. Көңіліңіздегі зәңгер қыңыраулар her vakit шыңласын. Құттықтауларға бик зор рахмет. Фотовый инде театр әһелләре берлеге исеменнән дә сезгә котлаулар килеп иреште. Бүләкне кабул итеп алыгыз.
Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт Академия драма театры артистлары. Башкортстанның атказанган артисткасы Алсу Бахтиева, Башкортстанның халык артисты Илдар Гомәров. Ялмыш бүләге бар матурлык, ялмыш терәге бар батырлык, һәм иратты күркәм итә торган сифат, акыллылык менән сабырлык. Һин шундай ир, барын табырлык, булһын әйдә алда гомерең дә, барыһына хайран калырлык. Хәйрле кис, хөрмәтле юбилярыбыз, хәйрле кис, хөрмәтле тамашасылар. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт Академия драма театры коллективынан һеҙгә кайнар сәламнәребеҙҙе юллайбыҙ. Дөньяның ярдары икәү. Береһе фанилык, икенсеһе мәңгелек. Ошо ике ярдар араһынан заман ага. Ошо ике ярды тоташтырмак булып, кешеләр таштан, өмөттән, хыялдан, тимердән күпер һала. Күперен ташкындар алып китә. Галактикана килгән уттар ялмап көл итә кеше үлә һәм яңынан туа, һәм үзенең төп эшенә тотына. Күпер һала. Сөнки уның күңелендә хыял яки мәңгелек сабыйлык яшәй. Хыял яки мәңгелек сабыйлык. Бuna ошо күзләрде безнең бөек шагыйрьбез, драматургыбыз Мустай Кәрим әйтерһең дә Фуат Хамит улын күреп язган диярһең. Үзенең күпме эшләгән хезмәт юлында ул һәр вакыт зур, бөек шәхес булуына карамастан, күңеле менән нескә күңелле сабый бала булып кала белде. Авыр сактарда килеп, яхшы үзе менән, үзенең ярдәм йөзе менән ул кешеләргә ярдәм итә белде. Әгәр дә һиңә шатлык килә икән, һинең шатлыктарыңды бергәләп, уртаклашып, һинең менән шатлана белде. Мин буны мактар өчен генә әйтмәйм. Мин бу үзләрне үзем менән булган тарихтардан алып әйтәм. Бар иде замандар, ошо театрда гөрләп торып, ниндәй егетләр эшләгән сактары бар иде. Коля Юкачев, Мансур Ибраһимов, байтак егетләр шуннан китеп барды, безнең буын. Мин инде бул Казанга килгәс, инде етемрәп калдым дигәндә, иргәмдә бuna ошо безнең яшьтәш дип әйтһәк тә, хатта вакыты менән бездән яшьрәк кына дәртлеле, нескә күңелле Фуат Хамит улы булды. Ул миңа Казанда етемрәп йөргә юл бирмәне. Ул шундай яхшы дусларны алыштырырлык дус булды ла, һәм бүгенге көнгә тиклем шулай булып калды. Шуңа күрә безнең бул шәхесегез һәм Башкортстанда да безнең шәхес дип йөртәбез. Ул безнең мусулман дөньяның бул шәхесе, уга картлык бер касанда кагылмаячак. Чөнки уның күңелендә сабыйлык яки мәңгелек хыял яшәй. Рәхмәтеңә. Безнең театр исеменнән әлбиттә матур-матур, мактаулы үзләр язылган. Бул безнең агыйзел берекмәһе эшләгән иҗат имеше, шуңа күрә уны моңлы кешегә нәмә кидерһәң дә килешә. Әмма моңлы скрипка тоткан егеткә агыйзел Башкортстандан килгән ошондай кәзәки кидерһәң, ул яңынан сабыйлык яки мәңгелек хыял йөртә торган егеткә әйләнеп кайта.
Біздің театрда оны шул тиклем яраталар. Мына мин былтыр гына Фуат Хамитуллының 70 яшын котларга килгәнем. Былтыр булды бит. Хәзер менә быел тагыла килдем. Һәм бuna китаптар, шунда китаптар өстәлә бара, өстәлә бара, безнең артистлар бара. Бuna безнең дирекция бара. Шуна ну Башкортстанның Татарстанның халык артисткасы Илсияр Газетдинованың китабы. Буныга безнең директорлар күп була, Илсияр бер үзгә. Шулай шул. Әмма бunda һезгә шәхси арнап язылган сүзләр бар. Нигә укымадың? Кайткыз. Үземдән дә һөйләгем килеп тора бunda. Шуннан ул хәзер бер генә үз. Теге аскыз былтыр бүләк ителгән аскыз. Юдагы үзгәрмәне. Кабинетта ремонт бара. Мин скрипка куярга, виолончельгә һәм үземдең баянга тагыла бер нисә урын эшләттем. Һәм башка нәмәләргә дә урын бар. Шулай булгас, бер ниндәй кәртәһез килеп керәһегездә, үзегезнең барып ултырып урыныгыз бар. Димәк, без сезне Башкортстанда һәр вакыт көтәбез. Әгәр юбилей кисәләре ярһып булһа, язлар хандуасы булган макбул иде. Шуңа күрә үзебезнең Башкортстан хандуасына, Татарстан хандуасына музыкаль күстәнәс. Хандуас моңы.
җитәкче коллегаларыбызга бик зур рәхмәт. Каршылыгыз юбилей хөрмәтенә Татарстанның иң чибәр кызлары Болгар кызлары чыгыш ясый. Аплайс, Фуат Әбүбәкеров музыкасы, Аманулла сүзләре.
Улугар кызлары. Театрыбыз дирижерын республика 50ден артык дирижер әзерләгән педагог, профессор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Ринат Халитов. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе профессор Сагыйд Хабибуллин. Казан консерваториясының милли опера студиясы җитәкчесе профессор Әлфия Жаббарова. Һәм Казан дәүләт консерваториясе укучысы, халыкара конкурслары лауреаты Диләрә Төхвәтуллина тәбрик итә. Казанскую государственную консерваторию поздравить вас с юбилеем, поскольку наш выпускник, мы гордимся, что наш выпускник внесет самые лучшие традиции в этом замечательном театре Салиха Сайдашева. Да, и наши студенты воспитываются вот на вашем опыте. Да. И мы вам хотим подарить книгу Насип Жиганов «Жизнь и музыка». Успехов вам, здоровья и счастья. Сәхнәдән бүген зур вакыйга. Без кытлыйбыз шу кадәр матур, күңелле, сандугач йөрәкле, моңлы, сәләтле кешене. Безнең милләтебезне үстергән өчен сезгә Фатих Хәмитович бик зур рәхмәт. Сез безнең консерватория белән элемтәгезне бозмыйсыз. Сез безгә булышасыз. Безнең проектларыбызны күтәрәсез. Рәхмәт сезгә бик зур. Сезгә 1000 яшь яшәргә. Siz bilesizmi, Fuat'ını konservatuarı bitirgəç nezimə okuturğa qaldırdı. Al, o bizdə okutuş yığıldı. Yok. Миңа диплом бергәндә, ул миңа әйтте, син малай Ленинка булгансың. Мин әйтәм, юк, Ленинның бөтенлеге бар. Синеке юкмы ди? Карады. Юк шул. Укытты да менә дигән булгачтан кисәк кенә bu театрга эшкә китте. Шулай итеп, Казан дәүләт консерваториясе булачак профессорны югалтты. А Камал театры зур бәхеткә иреште. Аллага шөкер дип әйе. Менә дигән скрипач, менә дигән дирижер, менә дигән композитор аңлашмачлары безнең только консерваторияда әзерли ала. Без сезнең белән горурланабыз, сиңа зур уңышлар телибез.
конкурслары лауреаты Диләрә Төхвәтуллина консерватория исеменнән музыкаль күчтәмә шоуратында. Скрипкада Гайсар Насипов, баянда Илназ Дубкин. Бик рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, инде юбилейебезне авылдашлары тәбрик итә. Сәхнәгә рәхим итегез. Тәтеш районынан әнинең авылы Олы Әтрәш. Рәхим итегез сәхнәгә. Без алар белән бик матур үтәбез. Hürmetli tamaşaçılar, hürmetli Müslüman kardeşlerimiz. Bu sahnede bunu benim için büyük zor vakit. Çünkü büyük zor tarihi bulunan Etreş oğlu bilen beyde üç şehir buna şu sahnede farklı farklılığının medeniyetin grup adetleri kutanın üstünde eşinler. Şunun iyi kurbatı merhum Tufan abıydı. Kanun işkenlerinde de vardır indi. Bugün Etreş bir izgisiyiz. Şehirimiz yıkılan ve şurada hizmetler dönetin kutularına milyonlarından artık parçasını böyle gidip kaldı. Yani bu Etreş'te ikinci parçasımız Halime Hanım. Halime Hanım bizim bu Etreş'teki Erkamal Molla Hanım babası budur. Kamal Molla durumda indi tarih biren şoğullarından izlep taptırındı. Bu başta Etreş'te Mollalı'da Anadolu Etreş'te Yetişkiler'de beyli Etreş'te Okuşlar Gimnaziyesi'nde Mugallimliği'de Ahmer Efendi bile birge onlar inge unutup okutuşanlık işleriydi. Lakin zamanlarının indiyken bilesiz şahıs kurtar Şurada yollandığımız bilen Kamal Abzıydı betegin bizde Abzıydı çelikleri tabi represiye duşar bula 1949 yılda Avuz Küplesi'nden dolayı oklanıp koyta. Ana bizim altımızda İmbert'te kişiliği betegin gerek. Olmağaçın olması bir vakitte da cevap veremeyiz. İmbert şunun için bu Etisinin vasiyetini itip, altı kardeş, tuğanların, babalarının, etiyenlerinin intikamlarda, tampon vatanımızda kalıp çoktu. Bunun için de bizge kaydırdı. Onun müziklerin bütün Etreş halkı yaratıttığını elbette ilk iştelikli kızlarla. Hem bizden bilen vakıf uyup, imgetini uyup, uşa burunlu şehirinin kultursun, edebiyatın, tarihin, uçturur kesinde birge işleyip. Ben sizinle şungat bildirim. Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli Fuat abi, elbette biz buna Şırayım'dan tuğan kişiler, biz İndiklik'ten Kazan'da yaşayız. Bunda bizim delegasyamız zor. Buna bizim İlyas Hazret, Kazan'ın yukarı medresenin İslam dini kabul ettiği min yıllık medresenin rektörü İlyas Efendi Ziganşin. Min görmeyim bunlar. Nail'e güzene karayı Nail'e hanım bilen basıp kuruşsakız bir keybet bulur. Halk sizi yarada hürmet eder. Vatandaşı kursunda var. Bizning delegatsiyamizda bütün dünya kongresi Kazan bölge yetakchisi Farid Fayizova. Bunlar xalq bizni Xudoda biladi deb bizga yana vakillarini topshirdilar. Albatta biz Şungaq Etreş rayonida Etreş avulunda bo'lgan 1000 ili Şungaq. Mintibi Şərəf bilə Bulgar şəhərin tüzüşçülər başta İdil buylab minib Azov dengizinden, Qara dengizinden, Kaspий dengizinden onda quruluş minib Şuşa Terişinin Ungaq yarına quruluşalar. Şəhər bula onları 100 yıl yaşayandan soň Sulya Qatmışev Bulgar devleti işa bu turda Mintibi Şərəf bilə
һәм безнең Шынгат районында акча сугу булып кала. Һәм бүген дә аның тарихына вәкил булган калган 1232 елда исән булган кабердашлары бар бүген дә. Аның биеклеге дә 3 метр почти. Менә шунда Туфанова Миннуллин кыймасын каберенең корып авторитер бүген ул культура объекты дип санала. Һәр елны без бергә Бүтән дөнья конгрессы, мөселманнар диния нәзарәте, Татарстанның фәннәр академиясе, Татарстанның тарих институты, Татарстанның археология институты һәм Шунканфуда Тәтширайның администрация берлектә зур бәйрәм үткәрәбез. Башта җыелабыз каберлеккә, анда инде дин әһелләре чыгыш ясыйлар, үткән бабаларыбыз искә алабыз, дуа кылалар. Аннан соң без Чишмәгә күчәбез. Чишмәгә күчкәч анда фәнни конференция. Менә шундагы фәнни конференцияда галимнәрен тыңлыйбыз, тарихчыларын тыңлыйбыз һәм безнең кунагыбыз Фатова менә бүгенге үзенең яраткан сыздырып җибәрә һәм безнең бәйрәмгә шундый матур ямь өсти. Аннары без барыбыз да шунда килгән кеше барсында кунакларны ашатабыз, сиртәбез. Нигә сөйлим инде җәмәгать? Монда кунаклар алар икәү-өчәү генә түгел, менә булган залга утырган кеше кемнеңдер каядыр ишетеп Тәтширайның әтрәшешсәгез, мин сезне чакырам. Шуңа күрә сөйлим. Анда килгән кеше барса туктана бушка. Барыбыз да урамда табигать кушагында утырып килә намаз укыйбыз. Аннан соң барыбыз да күчәбез әтрәшнең бәләкәй генә юлбасында Сабан туена. Менә шушы матур Сабан туйда алар тагын бәйрәм дәвам итәләр. Без гурланабыз Фатова белән, чөнки тәрбияне ала безнең гаиләдә әни кеше тәрбияне бирә. Менә ул Тәтширай ширлегендә үскән әни тәрбиясе каршында тора. Без сез белән гурланабыз. Бик рәхмәт. Без бит инде мөселман дин әһелләре, монда килгән башка дин әһелләре кунакта. Менә мин сезгә карап торам, сез миңа карап тормыйсыз, сез кыйблага карап торасыз. Шуның өчен театр әһелләре бит инде алар менә культура әһеле, театр әһеле алар бер дәрәҗәдә кешенең йомшак җиренә, рухын дәвалыйлар, рухына көч бирәләр. Менә шуңа күрә кыйблагызны югалтмыйк, туп-туры барыйк. Галиаскар Камал театры күпме генә театрлы булса да, алар гомергә алда барды һәм шушы сафта барып сезгә Аллаһ Тәгалә барган насыйп итсен. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Осы Фәрит Фәйзичнең Бүтән дөнья татар конгрессы исеменнән язылган рәхмәт хаты. Фатова. Хөрмәтле Фатова. Асыл башта мөселманның асыл баш киеме бирергә тиеш. Бүген сезнең иң юбилейның тәкъдисе 1, 2, 3, 1,25 Калганы әле шунда. Шушы бишкә биткән соннар биткәнче шушындай бүләкне безгә бу баш бикней безнең өчен кадерле. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бик рәхмәт сезгә. Хәзер Фатова Әбүбәкеровның тагын бер яраткан әсәрен бергәләп ишетербез. Сәлих Сәйдәшев, Таҗи Гыйззәт. Наемщик музыкаль драмасыннан Батырҗан ариясе башкара Ирек Кашапов. Баршагыз. Sen
Фирая Акбарова башкара. Шулай итеп сәхнәбез түрендә Татарстанның халык артисткасы Фирая Акбарова. Фирая Акбарова. Фирая. Айтып кеттілер, 50-де, 60-та, 70-те бір яңа жырларымны юбилей концертларында жырладым деп айтты. Бүгін де yazмасаң болмайды. Соңа көре үр яңа жыр яздым. Ол да танго. Яратайын Фуат абилер танго ярата. Фирая ярата. Соңа көре Бу жыр иреме дип атала, аның сүзләрен Равиля Шайдуллина язган. Ул мин аны бәхетле ир хатыны монологы дип әйтер идем. 2 ай гастрольдә жүріп, қайта 2 ай балалар қарай. Җәмәгать карап җыр дип дисәк, яңа җыр. Дәһшәтләнеп, күкләр күкрәгәндә, җан тынышы, бабам күкрәгәндә,
шунда бар да сары. Tünler sanım, şu tünlerle Şeref sıfır canım Kişirdi ya bilmez hırını Bugün soyum senden kişir canım Yine şendekine belirsin var Yine şendekine minim sahım Kışırında bina şığırım Nazlandın şunda barda sarı, nazlandın şunda barda sarı. Bugün sırım senden pişir canım. Татарстанның халық артисті Зурая Акбарова. Сен мені жырлайттың. Сенің жырларың белән мин менә шулай сәхнәгә чыгып җырлый башладым. Сиңа саулык, сәламәтлек, исәнлек, иҗат шишмәң саятмасын. Жырларга килеп караңдар жырлар. Я Фирая ападан башка жырлап булмый. Фирая апа жырлый. Бер жырымны, бер Зурая Акбарова. Сәхнәдә Казан бию ансамбле, Уйгыр халык биюе, җитәкчесе Татарстанның халык артисты Шулпан Закирова.
Озан бию ансамблі. Жетекшісі Татарстанның халық артисті Шулпан Закирова. Зәкір Хәкім комедиясы бойынша режиссер Харит Бекшентаев қойған «Келе яуа, келе яуа» спектаклінің уңышы композитор Фуат Әбубәкіровның да зур өлеше белән куәтле. Сәхнәдә Татарстанның халық артисты Рамил Тухватуллин һәм Татарстанның атказанган артисты Илтүзәр Мөхәммәтгалиев. Ömer boyu şukurda oturan karşılarlar. Şu güveye vakıfta şimdi çıkarıp koyalım. Şimdi Fatır'ın siyerkası var mı? Fatır'ın şimer yaşarında siyerkası mı olur? Bunda yırılgan da şim atayım şey. Şime hürmetli. Umsa. Umsa. 100 gram. Aşk güzelledin yavrum, sinen bilen minamı. Rahatlanıp yaşayıp gitmeli dünya bu. Begildenip sağıllanıp sanlanıp da sınarım. Oh digençi uzarım, kaderlere şumarım. Oh digençi uzarım. Hadi da bir gidelim. Aşk üzümledin yahu, kuşa bulda bulgamı. Sinnen minnen kolarışın yaratılan dünya bu. Begildenip sığındırıp sındırıp asınarım. Oh digençi uzarım, kaderlere şumarım. Oh digençi uzarım. Haydi! Aşk güzelledin ya bu, güldürüp de sınar bu. Aylarında aransalar, güldürüp de sınar bu. Ramalı Çavame Oh digençe uzarım Karene sularım Oh digençe uzarım Рамил Тухватуллин, Илтүзәр Мөхәммәтгалиев. Фуат Әбубәкіров Һәм театрыбызның мәшһүр оркестры. Жырларыңыз үшін рахмет, бұлыңыз үшін рахмет. Тағы да матур жырлар ижад етіп, ұзақ yaşarız ватанды. Hürmetli тамашачыларыбыз, инде бүгінгі кичәдә Фуат абыйның шагыйрь Зөлфәт сүзләренә язылган театр җыры яңгырамаса, дөрес булмас дип уйлыйм. Аны 50 еллык тарихы булган тагын бер юбилярыбыз, ягъни оркестрыбызга кушылып, театр яшьләреннән төзелгән вокаль ансамбль башкара. Вокал буенча педагог Айгөл Зайнуллина. Dünya serin bilip kula senin
Кайчасың син, кайча усал сүзең белән. Шүрләмәсең кайча усал күзең белән. Ярсуда син кайчагында күзең белән. Нигә сөйгәнемне белән күзең Aşıklarının canı erdisine kurgeç, kurbiyalar gayrı vermesine kurgeç, şahtası yutundırlisine kurgeç, güçsüzler güneşürlisine kurgeç. Hey tiyatro, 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 sıyırışı duyarsın. Hey tiyatro, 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 sıyırışı duyarsın. Hey tiyatro, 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 rahmetler aşışısın. Her bir gönüller yakın, sevdilişe yonarsın. Hürmetli тамашашылар, сәхнәдә Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры труппасы. Алсуға қоштым, ләкин конвертні өзім тапсырам, Фуат Хамидович. Ярыма. Бірсін айтканда мен 2 мәртәбә жегіріп шықмақшы едім. Бірінші мәртәбә Чардышта жегіріп шықмақшы едім. Екіншісінде келе яудан соң жегіріп шықмақшы едім. Но сіз бик хитрый кіші екенсіз. Ансы бар, мен де хитрый, екеуміз де хитрый, но сіз менен тағын да хитрыйрақ. Шул хәтлік күп көйләр язып, бітін театрларға, ниндигден театрларға язмаған бит ол. Но бір мәртәбә мен шалтыратып, Фуат Хамидович, сіз мұндамы? Әйе, мұнда мен хан келіп жетем дейді. Қаян келіп жетесіздер сіз? Мен аңламайм. Уфаға да язасыз, Шаллыға да язасыз, Құршақ театрына да язасыз, бітін жерге де язасыз. Ләкин шалтыратам, Фуат Хамидович, меңа сіз керек еді. Хан келіп жетем дейді. И келіп жетесіз. Но желаю... Yok, тоқтағыз енді, сөйлер шуар. Но тоқтағын, Фуат абай. Біріншіден, сізге ихластан, міне мұндағы ешіткен сөздерден соң шыннан да, хәтта профессорлықтан баш тартып, Камал театрына келіп, ғымыр бойы Камал театрығызға ғымырығызны бағышлап, нәрсе, шықырда, Сәйдәштанда отырған, Шуңа күрә ихластан бітін труппа исеменнән бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм бітін оркестрны юбилей белән котлыйм. Ол бит кирәк 50 ел дәвамында бер инструментны да жоғалтмады бит Фуат Хамидович. Бер инструментны да жоғалтмады. Ну, бірсі килә, икенчесе килә, но инструмент кала.
Шуңа күрә шуның эчендә сезгә зур ихтирам белән рәхмәт әйтәсем килә, Фуат Хәмитович. Һәм тагын йөрәгегезгә май булып ятсын инде. Бер сүз, оркестрсыз Камал театры яши алмаячак. Biz rəhmət sizə demələr, vaxt көп, lakin məşhur sizlərə səsim kilə. Көптән түгел генә бер журналистка миннән интервью күрәсез, бик күп интервью алдылар. Бер şey сорайды, Фуат абый, 50 ел утырасыз шунда. Менә бүген үк артист булсагыз, кемне уйнарыгыз? Отелло, Король Лир, Гамлет. Мен әйтәм, юк инде. Кая безгә? Мин 500 тапкыр менә шу чыкырдан Әлмәндәр бабайны карап, сокланып карадым. Мин әйтәм, минем дә картлыгым менә шулай булса. Хәтерлисезме? Ястәгнәй дәдә. Да, Әлмәндәр. Много прошу, много. Мало, ястәгнәй, мало, бик әз. Нәрсә ул 75, шундый тамашачы булганда, нәрсә ул 75, шундый дусларың булганда, нәрсә ул 75, туганнарың исән сау булганда, нәрсә ул 75, шушындый сәхнәдәш дусларың булганда, нәрсә ул 75. Ас-салути был харуди. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.